Сәгать 10-ларда кереп яткан идем инде мин. Бары монда тышта да машинада утырдым ул вакытта. Андый ни юк я. Шул кереп ятып, 1:20 яттым икән. Әни күрде дә, йөгерешә башлагач, мин дә торып караган идем. Уже ялкыны көчле инде. Тиз генә киендек тә йөгердек. 5-6 кеше торадыр инде. Эчтә кеше калды дигәч, анда нәрсә бар, шуны тәрәзә ватып, кирпеч белән анда. Аннары лом, лом таптык та, шуның белән каерып кереп, ике кешене чыгарып булды. Анда өченчесенә уже бер кереп, икенче бер чыгып кире кереп булмады. Бер кергәч сразу ике кешене. Җөгерәсең, җөгерәсең бит. Тәрәзәсен каерып кереп булды инде ярай. Пластик тәрәзәне ватып та булмый. Карап торып жандыралар инде анысын. Нишләтәсең? Үзләре дә җанып үткән инде. Киемнәре җанып, канга да үткәннәр. Теләкәй мәктәбеннән укыдым инде, 6 класста монда килдем. Башта Кормышта тора идек. Монда күчендек. Без техникумда укыдым. Техник механик һөнәре укып 4 ел. Кеше, кеше калды дигәч. Теге ут күргәч яналар дигәч. Теге ярдәм йөзеннән, аннан кемдә шулай эшли инде? Үзем генә керәм инде. Эшләү тукталачак җирлегендә. КФХ Шәйхразиевта эшлим.